Yangırlar buldu, jir dımlı, bütün şartlar бар инде менә эшләргә. Әтиле улы Рәхимовлар инде 3нче көн чәчүдә. Көн сайын 100 гектар кыр эшкәртү Данил абый өчен берни түгел. Ул 36 ел механизатор булып эшли. Аны бит инде көтеп торабыз инде. Ул бит ничә еллар буе эшләнгәч, аны теге азартланып, менә атлар нигә ярышка барыр алмады. Талмыйлармы? Бездә шулай инде. Кайчан ул яңгыр яуса инде ичне пешерә инде, һаман чыгып булмый бит инде. Кырлай агрофирмасында 10 000 гектар чәчүлек җире бар. Язгы кыр эшләренә 10 көнгә соңрак керешкәннәр. Илдә икътисади хәл катлауланып китүгә карамастан, районда чәчүлек ырлык белән проблема булмаган. Ырлыкларга килгәндә, безнең чит илдән арган ырлыкларыбыз практически юк дип әйтергә була. Безнең үзебезнең кукурузлар да бар, семян кырлыгы да бар. Нинди ырлыклар кирәк? Овощной ырлыклар үзебездә тоже җитештерә. Чит илне кәйбәтрәк кирәк булса, урожай бүтәнгә барса, да, ансы чит илне. Но аның буенча да проблема юк. Бернинди абсолютно поставки идут, как шли, но немножко бәйләре үзгәрде. Чуть кенә үзгәрде, но аның эшләнгәнчә кәйбәтләп эшли, бәйгә карап тормыйлар. Монысы Казанка хуҗалыгы җирләре. Пишән үсәчәк мәйданнарны тукландырганнар, тырмага чыкканнар, бу басуларда арпа чәчәләр, кырларын өр-яңа тракторлар иңли. 2 яңа техника 10 искене алыштыра диләр. Аларны да тормыш катлауланып киткәнче алып өлгерәләр. 21 елда без, 22 елның башында 60 миллионга якынлык техника алдык инде. Бу безнең инде 2 Кирбис тракторы, шуна пассивный комплекс. Безнең хуҗалыкта шетел тракторы бер техника да юк. Мәлектән принципиально үзебезнең техника белән алырга тырышып бардым. Арчада 120 000 гектар сөрү җире бар. Шуларның 70 000-генә язгы культуралар чәчеләчәк. Быел соя җитендә утыртачаклар. Узган ел кыры килгәч, быелгысы башкача булыр дигән өмет бар. Былтыр узган ел Дөрстәндә инде уңышлар алдагы елга 20 ел белән чагыштырганда инде 2 тапкыр кимрәк булды. Но быел инде менә кышда йомшаграк булды, карда күп булды. Кардан кисәк ире бетмәде, сеңде инде. Менә бу яз көндәге әле шушы көннәрдә җылы яңгырлар яуды. Безнең 30 мм-дан артык менә яңгырлар яуып китте бит инде. Бүгенгә Татарстанның 39 районы чәчүдә. Республикадагы 2 миллионга якын чәчү җиренең 20%-ында эш башкарылган. Төньяктагы 4 район җир өлгермәү сәбәпле әлегә кырга керә алмый. Татарстанда барлыгы 500 000-гә якын гектар уҗым мәйданнары бар. Авыл хуҗалыгы белгечләре сүзенә караганда, алар әйбәт кышлаган. Республиканың кайбер районнары, әйтик, азнакай уҗымнарны тукландырырга инде апрель уртасында ук чыкты. Хәзергә көзге культураларның 90% тукландырылган инде. Бу эшнең башы гына кызган чагы алда. Язның бер көне ел туйдыра дигән девиз белән авыл хезмәтчәннәре май ахырына кадәр чәчәчәк. Арча районыннан Рания Абдрахманова, Ленар Хуҗи Әхмәтов, Яңа Гасыр каналы.